Яңа Әмзе авылыннан игезәкләр Камил һәм Рамил Ибәтуллиннар Нурлат агротехникумының 2нче курсы студентлары басуда уку практикасы узалар. Бу безнең учетный практика үтә инде. Не только китапта гына укып, бу белән эшләп уже белергә кирәк бит инде, чтобы яхшы тренер өчен. Моңа кадәр Ибәтуллиннар теоретик белем һәм күнекмәләрен гамәлдә дә сынап карый алганнар. Иң беренче практиканы получается Шайдуллин Алмазда уздык, КФХ-сында үзенең сельскохозяйствосын тота инде. Шулпан егете Илдан Әндәрҗанов та бүген басуда. Мына бүген учетник практика килде, икенче көн инде пастевныйда эшлибез, чәчәбез, культивир итәбез, катка итәбез, эшлибез, короче. Теорияны практика белән кулланабыз. Якушкинадан Данил Макусев җәйләрен Сөләйманов хуҗалыгында комбайнчы булып эшләгән. Тәҗрибәле булуын истә тотып, техникумның кырга чыккан 3 МТЗ 1221 тракторының берсен нәкъ менә аңа ышанып тапшырганнар. Работа нравится, работа. Эш ошый, әйбәт эшлибез. Бүген мәгәен бу кырда чәчүне тәмамларбыз да икенчесенә күчәрбез. Тракторда агрегат та бик яхшы эшли. Әлегә мин җир катоклыйм. Работа на прикатывании. Данил да киләчәген авыл белән бәйләмәкче. Иң элек укып бетерергә, аннан армиягә барырга. Армиядан соң кем әйтмешли, күз күрер. Посмотрим куда. Механикалаштыру буенча слесарь Вахит Аитов егетләр эшеннән канәгать. Егетләргә бик ышаныч була, бик әйбәтләр, нормаль эшлиләр, яхшы иттереп. Нурлат агротехникумының Пушкина авылы тирәсендәге өйрәнү тәҗрибә участогы 150 гектар мәйдан били. Узган ел биредән мул уңыш җыелган. Бер өлешен сатканнар әле орлыкка да калган. Әлеге участок безнең студентларга кырда практика үтү өчен уку участогы булып санала. Хәзерге вакытта арпа чәчәбез. Шулай ук 35 гектарда көзге бодай чәчелгән. Аннары көзге чәчү өчен 30 гектар калдырырга планлаштырабыз. Провели подкормку. Басуда эшләү студентлар өчен булачак һөнәрләрнең үзенчәлекләрен өйрәнү түгел, акча эшләү мөмкинлеге дә. Резеда Гинеева, Тимур Новиков, Гөлнас Хәсәншина, Нурлат хәбәрләре.